Кара әле, менә җырларны сайлаганда кеше бит инде хәзер сүзләренә игътибар итәм диеме, теленә игътибар итәм ди. Синең инде бер чорың булып алды, сикерә бии торган җырларың булды да, аннан соң кинәт кенә теге Акыл кырды ди. акыл кергән шикелле булды сиңа. Фәлсәфәгә бирелеп китте. Әйе, менә ни сәбәп ул? Белмим инде, ул ни сәбәпле дип баштан яшьлек белән бәлки булгандыр инде, аңлап бетермәүле. Аннары җырның сүзләренә игътибар итә башладым. Ул инде тамашачылардан да бәлки шу фикерләр килгәндер. Мин үз-үземә тәнкыйтьче, әниләрдән дә, туганнардан дадыр инде, белмим, менә үземнең күңелемә хәзер инде андый шамакайлык та дип әйтү дөрес түгел инде, ул нидер менә шулай белән. Ул барьерга мин бара алмыйм, аны сикереп үтәргә кирәк, ул миңа җиңел бирелми. Тамашачы синнән шуны таләп итә. Шулайдыр инде. Бәлки яшь баруы да сиздерә торган. Барды, но минем репертуарда бөтенләй юк түгел димәсем, шул кыштан чыпчыклары, анда кыстыбыйлар, башкасы да бар, башка шундый дәртлерәк җырлар да бар. Концертларыңда шулай да күбрәк фәлсәфи темаларга сөйлисең. Бу инде синең тормыш рәвешеңә туры киләме хәзер, әллә инде тамашачы да ул бит барыбер дә теге кемнең килүенә карыйсың? Концертларыңда кемнәр олы апалар утырамы, яшьләр утырамы? Шуларга яраклашырга тырышып эшләнеләме? Безнең залда инде тамаша залында 8 яшьлегедә, 80 яшьлегедә бар, төрлесе бар. Ул теге махсус алай дип эшләнми инде. Репертуар сайланганда Аллаһ Тәгалә ул ризыкны ничек биреп куя, аның җырын да шулай китереп чыгарып куя инде. Авторлар да шундый җырлар килә. Минем үземнең күңелемә сүзләре ошаган, көе ошаган җырлар булса, аны әлбәттә мин башкарырга тырышам. Мин үземә рәхәтлек ала алмыйм икән, үзем алардан рөхсәт итмешли кайфа айта алмыйм икән, аны мин ничек тамашачыга ул кайфны бирергә мөмкин. Шулай ук тетрәндерә торган, әз генә уйландыра торган җырларымда әгәр минем үзем уйланып, аны аңлый алмыйм икән инде, аны ничек мин җиткерим? Үзем аңлый ала торганнарны гына, үзем булдыра ала торганнарны гына башкарырга тырышам. Буламы шундый җырларны сиңа тәкъдим итәләр? Син менә әйтәсең бит, аңламыйм, тик берничә вакыт узганнан соң әйтик бер чорга килеп җитәсең һәм син шушы җырны әйтик төшенә башлыйсың. Бар, алай да булганы бар. Берничә ел элек яздырылып куелган җырларны әйтик менә ничектер җибәрәләр дә. Ошый ул җыр. Ну, җырлап карыйсың да ничектер үзем аңлап җиткермәгәч өлгереп бетмәгән була ул. Бер 3-4 елдан соң гына чыга ул андый җыр. Менә ялгызларга тимәгез дигән җыр шулай булды. Бер 3-4 ел элек яздырган идек, без аны чыкмыш ятты да. Былтыр куйган идек, ул тамашачыларга бик күп ошады, бик нык ошады. Шулай теге мәгънәле җыр инде ул. Беләбез, синең концертларыңда махсус хәрби операциядә булган егетләр, аларның әти, әниләре сөйгән ярлары да булалар, катнашалар, алар белән дә туры элемтәдә торганыңны беләбез, аларга ярдәм иткәнеңне беләбез. Менә шул егетләрнең берәр сораганы бармы? Менә Рифат шушындый җыр иҗат итә әле. Менә шушындый җыр кирәк дип. Әллә инде синең репертуарыңдагы берәр җырны аеруча үз итәләрме? Юк, менә барыбер дә ничек кенә булмасын, әйме безнең татар халкы чыннан да рәхәт вакытта да, кайгы килгәндә дә барыбер җырлаган, уйнаган, биегән, көлгән, теге җырсыз, моңсыз яшәмәгән. Шулай ук менә бу Сывудагы егетләр дә, мин алар белән бик күп аралашам, алар минем күбесе язалар. Рифат, менә шушы җырларны 2 минут кына җыры, тәрәзәңдә утлар сүнгән, сөю чаклары һәм башка шул ук кышкан чыпчыклары, ни барысы да менә дәртле җырларны канатландыра диләр. Без барыбер онытылабыз, без монда икән онытабыз, рәхәтләнеп күңелләрне күтәреп биеп алабыз, үзебезнең республикада әйтеп хис итәбез. Ул безгә көч бирә, канат бирә диләр. Менә җырлар сораганнар юк, менә бу җырны җырлыйган, теге җырны җырлар дип. Менә шушы булганнары канәгатьләндерә.